Татар kızı nindi buğa şiber hem zirek. Мен saf tatar kızı deyip gırvanı da kirek. Бәйге Нурлатта беренче тапкыр үткәрелде. Оештыручысы Бөтендөнья татар конгрессы һәм Ак калфак иҗтимагый оешмасының Нурлат бүлекчәләре. Үзебезнең районда матур кызларыбызны сайлап алып, матур кызларыбызны күрсәтергә, матурлыкта гына түгел, алың эшкә байлыгы, милләт татар кызын күрсәтергә, аларның греб гадәтләрен күрсәтергә, хатын-кыз үз бит ул гаилә учагы. Шуңа күрә дә булачак аналар, хатын кызларыбыз. Бәйгедә шәһәрнең төрле предприятиеләрендә эшләүче хатын-кызлар Нурлат аграр техникумы студентлары катнашты. Иң яше Алсинә Сөләйманова, ул 11нче сыйныфта укый. Кызларның мондый җаваплы зур бәйгедә беренче тапкыр катнашулары. Татар кызының эшке халәте дә шундый ук тышкы халәтенә тәңгәл килергә тиештер дип уйлыйм. Тыйнаклык бит инде ул кешене үзен бизи, сөйкемлелек тә истәлсә бит инде кыйып биргән татар кызы була бит инде. Кызлар жюри алдында үзләренең визит карточкаларын тәкъдим иттеләр, иҗади осталыкларын күрсәттеләр. Жюригә кызларның теге яки бу номинация буенча билгеләргә җиңел булмады. Һәр чыгыш зур осталык белән башкарылды. Жюри бик гадел бәя бирде. Кызлар иң зирәк, иң оста, иң өлгер кыз, иң милли, иң нәфис, иң гүзәл номинацияләр буенча билгеләнеп үтелде. Ә җиңүче булып Татаис нефть җәмгыятеннән Диләрә Гатина калды. Ул беренче чиратта гүзәл булырга тиеш, тыйнак булырга тиеш. Һәм дә инде акыллы булырга тиеш. Татар милли гадәтләрен онытырга тиеш түгел, киләчәккә алып барырга тиеш үзе белән. Минем өчен көтелмәгән хәл булды бу. Мин бик нык шат. Татар кызы булганыма горурланам. Чын күңелдән көтелмәгән хәл булды. Мин шаккаттым. Бу зур бәйрәм минем өчен, минем гаиләм өчен дә. Кичәдә Эльфира Каримова җитәкләгән мода театрының кеше төркемдәге балалар Пуговка киемнәр коллекциясен тәкъдим итте. Беренче коймак төерле була дию бу очракка туры килми. Бәйге бик җылы үтте, матур чыгышларга бай булды. Бәйгедә катнашучыларга бүләкләр Бөтендөнья татар конгрессының һәм Ак калфак иҗтимагый оешмасының Нурлат бүлекчәләре, Бердәм Россия партиясенең Нурлат җирле бүлеге, Татмедиа филиалының Нурлат информнан Роза матурлык салонына тапшырылды. Бәйгенең тулы вариантын хөрмәтле телевизор караучыларыбыз пәнҗешәмбе көнне чыгып килүче Нурлатым тапшыруында карый аласыз.